Исәммесез ТМВда адымнар тапшыру вакыты студиядә Сәрия Хәбибуллина. Без башлыйбыз. Илдә халык санын алу дәвам итә. Ул 14 ноябрьгә кадәр барачак. Бу җомгада нәкъ яртысы узды. Росстат хәбәр иткәнчә, илдә халыкның 44% анда катнашкан инде. Россиядә бүгеннән игълан ителгән эшләми торган атнада соннар бермә-бер артыр дип көтелә. Күпчелек өйдә, димәк, исәп алучыны кабул итү яки участокка бару, дәүләт порталында тутыру өчен мөмкинлекләр зуррак. Бу атнада халык исәбен алу уңайыннан милләттәшләребезгә Минтимер Шәймиев мөрәҗәгать итте. Ул җан исәпне, телне, милләтне саклау күзлегеннән безнең ни дәрәҗәдә татар булуыбызның иң ачык күрсәткече дип атый. Милли хис каныбызда, ата-бабаларыбызның әманәте булып яши. Безгә тапшырылган иң изге әманәт. Ана телебез, милләтебез бездә югалып, тукталып калмаска тиеш, диде ул. Кадерле милләттәшләр, бөтен Россия халык исәбен алу, илнең бөтен халык катнаша торган, ил үсеше өчен кирәкле, даими үткәрелүче чара. Аңа катнашу, ирекле гамәл, һәр кемнең үз ихтыярында. Телне, милләтне саклау күзлегеннән карасак, җан исәп безнең ни дәрәҗәдә татар булуыбызның иң ачык күрсәткече. Һәр беребез үз нәселенең, үз гаиләсенең үткәненә күз салсын. Ата-бабалары ничек яшәгән, аларга үз милләтен, телен саклап исән калу бер вакытта да бит җиңел булмаган. Моны тарихтан да беләбез. Кай берәүләр хәтта ватанын, ана телен яки татарча исемен югалтса да, милли җанын югалтмаган. Чөнки милли хис, телисеңме, теләмисеңме, ана сөте белән кирип, каныбызда яши. Ата-бабаларыбызның васияте аманаты булып яши. Бу аманатны тиешле иясенә, балаларыбызга, аныкларыбызга, яшь буынга, гомумән киләчәгебезгә без тапшырырга тиешбез. Аманатка хыянат итмик, кадерле милләттәшләребез. Безгә тапшырылган иң изге аманат ана телебез, милләтебез бездә тукталып, югалып калмаска тиеш. Аны буыннан буынга җиткерү һәр беребезнең милләтебез каршындагы иң җаваплы бурычы. Әти-әниләребезне ярату, ата-бабаларыбызны ихтирам итү билгесе ул. Моны халык исәбендә катнашып, турыдан-туры белдерү иң үтемле, иң нәтиҗәле чара. Без бу хукуклардан әти-әни, әби-бабайларыбыз теләгәнчә горурланып, тулысынча файдаланырга тиешбез. Акыл белән эш итик. Бердәм булыйк. Бердәм булсак, без һич шиксез булдырабыз. Бу атнада халык санын алуга артистлар, җәмәгать эшлеклеләре, сәнгать әһелләре кушылды. Араларында катнаш гаиләдә үскән шәхесләр дә, Татарстаннан читтә туучылар да, төрле диалектларда аралашучылар да бар. Алар татар телен ничек өйрәнгән, ни өчен туган телдә 3 сүз белү, ул әле син татар түгел дию белән берүк түгел. Милли үзәң алар өчен нәрсә ул? Без бу атнада халык санын алуда катнашкан милләттәшләребез белән аралаштык һәм бабаларыбыз аманәтенә алар керткән өлешне күрдек. Біз халык санын алып йөрибез. Бу атнадагы беренче сәяхәтебез Россия һәм Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе композитор Резидә Хияровага. Халык санын алучы белән өенә килдек. 33 сорауга җавапны 10 минут эчендә язып алалар. Татар телен беләсезме? Татар телен. Ул Башкортстанда туып үсә, иҗат юлы татар мәдәнияте белән бәйле. Аның музыкаль әсәрләре алтын фондка кереп, республикабызда гына түгел, чит илләрдә дә яңгырый. Мин үземне татар дип хис итәм, чөнки минем әтием ул Башкортстаннан булса да, аның гаиләсе татар гаиләсе. Ул Илеш районында гомумән бик күп татарлар, күбесенчә татарлар яши. Әнкәй ул Балык Бистәсе районыннан, ул әлбәттә инде татар кешесе. Һәм безнең гаиләдә балачактан мин татар телендә сөйләшәм, туганнан бирле. Һәм гел без татарча сөйләшәбез гаиләбездә. Шуңа күрә минем өчен табигый татар булып үземне хис итү. Мин катнаштым. Үземне анда мин татар булуым дип ихлас иттем, яздым. Күз алдына китерүе дә кыен, әмма 16 яшькә кадәр җырчы Винарис Иллегет татарча сөйләшмәгән, рус мәктәбендә укыган. Шу хәтле татар җырларны ярата башладым, тыңлап. Әйтим монда Илһам абыйны, Әлфия апаларны, Флёр апаны, Хәмдүнә апаны. Теләк бар иде. Шуңа күрә Казанга килеп, артистлар белән сөйләшеп, аралашып,
Шунда инде татарча сөйләшергә өйрәндем. Катнаш гаиләдә үссәм дә, татарлык минем иҗатымда, яшәү рәвешемдә ди артист. Әти минем яһуд, еврей, русча әйткәндә, әни минем татар. Әти гел әйтәдер, мин 54 ел буе иң шибәр кыз татар кызы белән яшәдем. Һәм 54 ел мин татарлар белән аралаштым, сөйләштем, яшәдем шулар белән. Ничек инде мин хәзер яһуд булыйм дип әйтә ул. Мин шин татар дип әйтәдер ул. Һәм син дә минем малай, син дә татар. Балалар белән бергә без 5 кеше, һәм әни ул безнең татар кешесе түгел. Әмәдә ләкин без аны да татар дип саныйбыз. Татарстанның атказанган артисты Алина Шарипҗанова да катнаш гаиләдә туып үскән, әмма кичкенәдән татар мәдәниятенә гашыйк кыз үзен чын татар дип хис итә. Балаларында да татар кешесенә хас сыйфатлар тәрбияләргә тырыша. Өлкән кешеләргә, олы кешеләргә инде хөрмәт, ул беренчедән. Шул өйдә чиста булсын, менә шул теге өй хуҗалыгы алып бару һәм ризык пешерү инде безнең шул милли ризыклары. Үз җырларын да яздырырга тырышабыз инде татар телендә. Яңа көйләр, яңа яңгырыш кертергә тырышабыз татар теленә. Ул менә монда йөрәктә. Сәхнәгә менгәнсең икән, мишәр диалекты булырга тиеш түгел дип уйладым. Чөнки сәхнәдә чын камил татар теле булырга тиеш. Татарстанның халык артисты Резидә Төхфәтуллина Әлки районында туып үскән, кичкенәдән мишәрчә сөйләшә. Сәхнәгә чыгуга ул әдәби татар теленә күчә. Һәрбер акыллы кеше нинди милләттән туа, шулай дип язылырга тиештер дип уйлыйм инде. Мин ничек инде үземне татар ата-анасыннан туып, хәтта урысча сөйләшсәм дә, инглизчә дә сөйләшәм, чуашча да беләм әле берничә сүз. Ничек инде мин үземне башка милләт дип яздырыйм. Исәнмесез? Исәнмесез? Халык санын исәпкә алырга килдек, мөмкинме сезгә? Керегез, рәхим итегез. Шул ук 30 сорау бер юлы 2 кешедән халык санын алу мөмкинлеге. Татарстанның халык шагыйре Ренат Харис та хатыны белән халык санын алышны бу атнада иде кабул иттеләр. Милләт һәм тел турындагы сорауларга җавап табигый. Тормышта төрле хәлләр, төрле шартлар була. Кайберләре онытырга мөмкин. Балачакта аның теле татарча ачылган, әмма ләкин тормыш шартлары шундый булган ки, ул оныткан аны. Барыбер туган телең ул әни, әти сөте белән, син аның белән бүген кулланасыңмы, кулланмыйсыңмы? Шул тел, әти, әни каны аша, аларның традициялары аша кергән тел дип саныйм мин. Фәнни һәм публицистик әдәби тәнкыйть мәкаләләрен рус телендә, шигырь поэмаларны татар телендә яза ул. Кеше берничә телне камил белергә мөмкин, әмма бу аны башка милләт кешесе итми ди. Мин үзебезнең халкыбызга да ышанам. Чөнки без тирән тарихлы халык. Без мәгърифәтле халык. Хәтта революциягә хәтле үк инде татар халкы Россиядә иң грамоталы халык булып саналган. Җан исәпнең беренче 10 көнлеге нәтиҗәсе буенча Татарстанда миллионнан артык кеше исәпкә алынган. Халык санын алу ял көннәрендә дә дәвам итәчәк. Айгөл Бәдретдинова, Вадим Ларионов, Данил Филатов, Алмаз Ядинов, Яңа гасыр каналы. Илдә эшләми торган атна башланды. Ул кешеләрнең аралашуын чикләү, коронавирусның таралуын туктату өчен 30-ннан 7-сенә кадәр кертелде. Татарстанда бүгеннән хәл тотрыкланганга кадәр дәвам итәчәк. Чикләүләр бик төрле. Асылы күңел ачу чараларын тулысынча диярлек туктату, башка учреждениеләрне эшләтү, әмма анда керәм дисәң, QR кодың булу. Бу инде прививка ясатуны күздә тота. Бу атнада республика халкы вакцинаны күпләп ясатты. Уртача алганда көненә 20-30 мең тирәсе. Нәтиҗәдә миллионда 500 меңнчә кеше теркәлде. Республикада авыручылар саны бу атнада тәүлегенә 180 кешегә җитте. Инде 6-нчы атнасын бик катлаулы шартларда эшләүче медицина системасы 11 октябрьдән кертелгән катгый чараларның беренче нәтиҗәсен көтә. Авыручыларга хәзер пандемия башыннан бирле карасак, рекордлы сандагы 17 мең ярым табиб хезмәт күрсәтә. Бу бер үзлексез инде 2 елга сузылган хезмәт. Яңа режимнан госпиталь табиблары нәрсә көтә? Кызыл зоналар ябылыр көн килерме? Рания Абдрахманованың Кызыл зонадан репортажы.
Элек мындай кадрларны фантастика киноларында гына карасак, инде икенче елын бу чын барлык. Кызыл зонаның тышкы ягында бер, эчке ягында икенче дөнья. Обстановка достаточно напряженная. Хәл бик киеренке, көн сайын авыру билгеләре белән мөрәҗәгать иткән кешеләрнең 20-сендә коронавирус бар дип шикләнелә. Монда дәваларга кирәк булганнарын алып калабыз. Биектау районында пандемиягә кадәр йогышлы авырулар бүлеге бөтенләй булмаган. Авыруларны башкаларга җибәргәннәр. 2020 елның май аеннан хастаханәнең 2 бүлеге, терапия һәм хирургия бүлекләре йогышлы авырулар вакытлыча госпитале, ягъни кызыл зонага әйләндерелә. Хәзерге вакытта биредә 80-гә якын кеше ята һәм аларны шул кадәрлек медицина белгечләре карый һәм дәвалый. Үзләрен аямый, ару талу турында онытып, алар авыруларның сызлануларын киметергә тырыша. Һәрберсенең йөзендә битлек изе. Махсус костюмны салмыйча сәгатьләр буе эшләргә туры килә. Смена вакытында ашарга мөмкинлек тә, хәер, вакыт та юк. Абсолютно бөтен нәрсә үзгәрде. Эшебез совсем икенче. Без бит үзебезне матур халыктан, оппа халатта хис итә идек. Җиридерик, ә хәзер менә шушындый киемнәр. Әлбәттә авыр. Маскадан күзлекләр тирли, начар күренә башлый. Илмира Галиева терапевт булып 11 ел эшли. Кызыл зонада көн сайын һәркемнең хәлен белеп, дәвалау алымнарын билгели. Башта бик куркытты. Мине гаиләгә башта кертмибез дип әйттеләр. Анда барсаң, өйгә кайтма диделәр. Вот, андый хәлдә булып алды. Эшем шул булгач, минем выход юк. Аннан соң без булмагач, кем төзәлсен больнойларны? Врачей, конечно, не хватает. Табиблар әлбәттә җитми, авыручылар күп, көчәйтелгән режимда эшлиләр. Кемдер ята, кемдер чыга, больницаларында карарга кирәк. Шуңа өстәп кайбер авыруларның хәле күзгә күренеп катлаулана. Аларын да карарга кирәк, дәваларга да кирәк. Бөтен нәрсә үзгәрде. Бөтен нәрсә, темп жизни кузуланды. Тизрәк ашыгабыз, эшләргә, тизрәк эшләп бетергә, больнийларга булышырга, хәлләрен җиңеләйтергә. Без сәгать 8-дән 3-кә кадәр эшлибез. Хәзер яйландык инде. Башта бик авыр булды. Менә тирләп чыгасың, анда эштә бөтен югыш. Киреп чыгып йөрмибез. Шушында керәбез дә сәгать 3-кә кадәр. Сменада давай иткәнче йөрибез. Шул ук вакытта һәрберсе үзен куркыныч астына куя, чөнки алар да авырый. Ризалә Шәрәфдинова узган атнада гына авыруларны караган. Бу атнада үзе алар янына 1-нче палатага 5-нче пациент булып кирип ятты. Менә шушында реанимациядә, менә шушы апайларны кашыктан ашап, как раз эшләп кайтып кына киткән менә. Шуннан бери ятам. Кичә кытыларны снимайтып кайттылар инде. Поражение масата 23 диделәр. Гаиләгә бик нык арып кайтабыз. Бик арып. Идәге эшләр тора безнең. Әтиәниләр булыша. Балаларга внимание әлбәттә хәзер кимрәк. Минем 3 балам бар. 15, 12 һәм 4 яшь. Күпме көчне биреп тә кеше гомерен саклап кала алмаганда, алар да елый. Пациентны аякка бастыра алганда җиңү бәйрәм итәләр. Килгәндә бик авыр хәлдә идем. Кауларыбызны тотып торалар. Һәрбер сигнал басуга килеп җитәләр. Рәхмәт әйтәм барысына да, я Рабби Ходаем. Безне реанимациядән чыгарса кашыклап ашаттылар. Алар мине спасли от смерти. Мин үләдерим, монда ләкмәгән булсам, ләкмәгән булсам, бик зур рәхмәт. Бу рәхмәтләр барысы да аларга. Пандемия бер бетәр әле дип ышана табиблар. Аларның ышанычлы карашы һәм игътибары күңелләрдә калачак, ди пациентлар. Больнолар чыгып киткәндә менә шуларны күрүе безгә, безнең өчен бик зур бәхет. Биектау районыннан Рания Абдрахманова, Ленар Хуҗиәхмәтов, Яңа гасыр каналы. Илнең Көнбагыш һәм Көнбагыш майы базарында берничә атна кызыклы хәл күзәтелә. Культураның уңышы яхшы, әмма бәясе арта. Шул ук вакытта май җитештерүчеләргә чимал җитми. Уңыш булмаганда бәя артуга күнеккән авыл җитештерүчесе һәм анда капма-каршы күренеш. Ни өчен чимал җитми? Чөнки ил буенча җыеп алынган Көнбагышның 20% гына сатылган. Калганын хуҗалыклар амбарларга салып куюны кулай дип тапкан. Шул рәвешле алар бәя күтәрелүен көтә. Янәсе узган кышта Көнбагыш чималына бәя 2 тапкырга арткан. Ул чакта бу хәлне чит-илгә сату отышлырак булу белән бәйләп аңлаттылар. Май заводларында хәзер әйтүләренчә, җитештерүчеләр быел да шуңа өметләнә. Җәй айларындагы кебек игътибар үзәгендә түгел инде Көнбагышлар. Туктап фотога төшүчеләрне дә күрмәссең, әмма бу хуҗалыкта аны җыеп алырга ашыкмыйлар әле. Өлгергән инде. Каты суыкларга китсә, бер нәрсә дә булмыймы? Набарып кибәгенә ул дымны тартып ала суык. Лаишның Сәйтов хуҗалыгында ел сайын 500-700 гектарда Көнбагыш утырталар. Мәйданны киметмибез. Иң керемле культура ди җитәкче Илнур Сәйтов. Быелгы корылыкка да бирешмәгән. Уракка ноябрьдә чыгачаклар. Соңрак җыеп, соңрак сатсаң отышлырак. Алар бәя артасына ышана.
алына. Узакка тотып тормыйбыз, чөнки киптергечләр юк. Шуңа күрә тотсак та бик озак тотмыйбыз. Основной безнең алучы Казан җир комбинаты. Бүгенге көнбагыш бәясе 39 сум 50 тиен. Әле артыр дип уйлыйбыз. Бу складта безнең көнбагыш саклана. Монысы инде Мөслимнең август хуҗалыгы көнбагышны октябрь башында җыеп алганнар. Гектар куаты тонна ярым булды. Былтырга караганда 1 тоннага кемрәк. Безнең уңышка салган чыганаклар артты. Шуның өчен әлеге вакытка көнбагыш семенасын сатмыйбыз. Көтүп торабыз. Соңгы 3 елда 3 киптерү җайланмасы торгызып куялар, бер төгелләрне киптереп сакларга салалар. 50 000 тоннаның 20 000 майлы культуралар. Югары табышлы дип әйтәбез безләрне. 10 000 тоннадан артык рапс бар, 10 000 тоннадан артык көнбагыш бар бүгенге көндә. Икмәкләр пока сакланышта. Базар шартларында барыбызда яшибез. Яхшы табышлы бәяләр көтәбез. Республикада көнбагыш 120-140 000 гектарда егелә, 95%-тан артыгы җыеп алынган инде. Көнбагышны вакытында ала алдык, сентябрь-октябрь айларында. Ул алдагы елларны декабрь айларына сузылтырган иде. Тапшыруга килгәндә көнбагыш культурасы бүгенге хозяйствода саклана, барыбер хуҗалыкларның файдалысы килә, әз булса да бәя күтәргәндә югарырак бәя белән сатылса да килә. Саклара уны хуҗалыгы бүгенге саклый, яртысына артык күбрәк сатылды. Әлкинең Хузангай хуҗалыгында җыеп алынган көнбагыш шулай ук амбарларда, сатмаячакларда. Үзләре үстерә, үзләре май ясый. Шимал җитми дип кемгәдер шелтә белдерә алмыйлар. Көнбагыш кырлары 4 районга сузылган: Әлки, Алексеевск, Спас һәм Чистайда. В прошлом году был подсолнух посеян на площади 2000 гектаров. Узган ел көнбагыш 2000 гектарда чәчкән идек, быел корылык буласын алдан ук фаразладылар бит. Чыдамлыгын истә тотып 5000 гектарда утырттык. Шуның белән оттык та уңыш кимрәк чыкты. Мәйданнар хисабына кирәк кадәрне җыя алдык. Көнбагыш майын сыгалар, рафинатлыйлар, тәүлегенә 10 тонна җитештерәләр. Ел әйләнәсе. Җәйен генә туктап торалар. Во многих регионах безнең продукция Россия буенча сатыла, чималны саткан юк. Бердән үзебезнең ихтияҗ бар. Май ясап сату отышлырак та. Өстәвенә безнең калдыксыз җитештерү. Семенка кабыгында әрәм итмибез, шуны ягып биналарны җылытабыз. Район буенча 12 000 гектарда көнбагыш утыртылган, зур җәмгыятьләр әле сатмаса, сакласа, кичерәкләре заводларга озаткан инде. Аны сакларга да кирәк бит. Көздән сатып узатып калалар инде. Яз көне алынган горючий ларында томалысы бар, удобрение мәсьәләләрендә запчастлар алына. Алар безнең инде основным шул менә уңышын җыеп алгач, безнең расчет ясау өчен дип өметләнеп торган әйбер инде. Көнбагышның сорты гибрид дип атала. Бу самый әйбәт көнбагыш май кысыр өчен. Бу саны безнең Оренбург районыннан Башкириядан алып киләләр, Ульяновская область, Самарская область. Бөгелмәдәге май заводының көнбагыш складлары 25 000 тонна сыйдырышлы. Бүген нибары 1000 тонна шимал бар. Әйбәт дигән елларны безнең көнбагыш түшәмгә кадәр күтәрелә. Пока менә безнең 2 заводның берсе генә эшли. Получается, менә бер көнгә, инде бер суткага 110 тонна без кысабыз көнбагышны. Без белмибез, аны фермерлар тотамы, нинди политика икәнен әйтә алмыйбыз. Гадәттә көнбагышны сентябрь азакларында җыя башлауга алып складларны туттыралар, ул мартка кадәр җитә, аннары тагын кайтаралар. Быел алып килгәне шунда ук җитештерүгә китә бара. 19 елга хакка чагыштырсак, менә 19 елда biz алай көнбагышны 18 000-нән 23 000-га кадәр 1 тоннага. Бүген көнгә алабыз 40 000-нән. Былтыр булды 60 000-га кадәр күтәрелде. 3 тапкыр артты. Шулай арткач, ничек инде көнбагыш майының бәясе артмасын. Татарстанда 215 000 тонна көнбагыш җыеп алынган, узган елдан 25%-ка артыграк. Бу күләм республикадагы май җитештерүче иң зур оешма Казан май комбинаты ихтыяҗларын 20%-ка гына каплый. Җитмәгәнен читтән кертәләр. Ульяновск, Самара, Оренбург, Саратов өлкәләре Башкортстаннан. Острые проблемы нехватки сырья. Әле нык ихтыяҗ бар дип әйтә алмыйбыз. Узган елгы запаслар да бар иде, ләкин быел җитештерүчеләрнең тәкъдимнәр әзрәк булуын сизәбез. Сатып алулар барса да алай актив түгел. Фермерлар узган елгы кебек бәя артуын көтәләр. Фаразлар буенча бәя артмас, шул тирәдә калыр. Бар да читкә чыгарыла торган майның бәясенә бәйле булачак. Пошлина чикләүләре бар бит. Октябрь ахырында проблема Россия ул хуҗалыгы министрлыгында киңәшмәдә карала, анда җитештерүчеләргә продукцияны сатырга киңәш итәләр. Моннан тыш көнбагыш һәм майны читкә чыгаруга
өстәмә кертелгән пошлиналар гамәлдә. Бу да ил базарында бәяләрнең тотрыклылыгын тәэмин итәргә тиеш. Гөлназ Сайфетдинова, Рамзил Гарипов, Филүзә Хәмидуллина, Ирек Хәбибуллин, Александр Лихачев, Яңа гасыр каналы. Хәзер адымнарда кодак вакыты җитте. Сүз Данил Сафаровка. Исәнмесез. Дәүләт Думасының яңа составында Анатолий Вассерман да бар. Төрле телевизион викториналарда популярлык яулаган кеше. Шушы көннәрдә ул Думада беренче сорауын бирде. Хезмәттәшләре үзләрен телетапшырудагы сыман хис иттеләр. Не следует ли нам, коллеги, поменять сам порядок обеспечения этих видов помощи? 50/50? Помощь зала или звонок? Не, подождите. Знаете... Помощь зала. Вот это вы на поле чудес будете. Парламент башлыгы исә телевикторинага нокта куйды. Вассерман бар нәрсәдән дә хәбәрдар ул, диде спикер. Вассерман человек подготовленный. А вы сейчас образ ему сформируете? Видите, уже микрофон вам стали отключать. Вот-вот. Все как в поле чудес. Телеелдызның Дәүләт Думасында әле 5 ел утырасы бар. Уйыныш түгел. Әле монда вопрос на миллион да, вопрос на миллиард та булыр. Иң мөһиме, стоп игра була күрмәсен. Пандемия темасын дәвам иттереп, кибет хезмәткәрләре сатып алучыларның QR-кодларын тикшерә, ә дәүләт хезмәткәрләре кибет хезмәткәрләре сатып алучыларның QR-кодларын тикшерә микән дип тикшерә. Будь добры, помедленнее. Я записываю. Ставропольда бер тикшерүчене төп башына утыртканнар. Ул ресторанны тикшерергә килгән, ә ресторан эшенә үзендә кертмәгәннәр, чөнки үзенең дә QR-коды булмаган. А что, так можно было, что ли? Менә шулай. Кайвакыт түрәләрнең үз планнары да үзләренә каршы эшләп куя. Между прочим, в соседнем районе жених украл члена партии. Күрше Түбән Новгород өлкәсе Павлова шәһәре ЗАГСы каршында һәйкәл куйганнар. Яшь гаилә скульптурасын күпләр ямсыз дип тапты. Ә сезгә ничегрәк? Ошыймы? Ә бәлки бу махсус шулай эшләнгәндер. Өйләнештегез, балдаклар алыштыгыз, чыгып киләсез шулай ЗАГСтан, ә сезне булар каршы ала. Гаилә тормышы гел матур гына түгел шул ул дип ишарәлиләр сыман. Һәйкәлгә аңа ияләнергә кирәк. Аннары ул ошый башлый диючеләр дә бар. Минем тагын да шәбрәк рецепт бар. Һәйкәлне ошатыр өчен тагын да куркынычрак һәйкәлгә күз салырга кирәк. Менә карагыз, шушы көннәрдә Ейск шәһәрендә куелган художник дигән скульптура. Ә хәзер балаларыгызны экраннар каршыннан алыгыз әле. Аленка һәйкәлен күрсәтәм. Менә ул Нововоронеж шәһәрен бизәп тора. Төнлә кайтып барганда каршыгызга менә шушындый Аленка очраса, әбау астагфирулла. Ну ты даешь. Он же памятник. Шын мәгънәсендә тарихи вакыйга. Бу җомгада Балык Бистәсе районының Олы Елга авылында 2 елга сузылган ремонттан соң иске мәчет ачылды. Ул Татарстанда агачтан эшләнгән иң борынгы гыйбадәт йортларының берсе. Тарихи архитектура һәйкәле. Аны төзекләндерү үзе бер тарих. Мәчетне ачу тантанасында президент Рөстәм Миңнеханов шәхсән катнашты. 140 ел элек безнең ата-бабаларыбыз белән монда нигез салган. Ул нигезне менә кайтардык һәм мин уйлыйм, безнең халкыбыз өчен, безнең динебез өчен бу мәчет бик күп файда китерәчәк. Мәчет тарихы ул авыл тарихы, ә ул тарих милләттәшләребез язмышы белән бәйле. Олы Елгадан Фәрүзә Мәҗитова репортажы. Олы Елга авылында борынгыдан 2 мәхәллә булган. Берсен 37нче елларда манарасын кисеп клуб итәләр. Аны 2000нче елда гына халыкка кайтаралар. Икенчесе иске мәчет. Үз вакытында ул амбар булып хезмәт итсә дә, ул чор бабайлары аның манарасын саклап кала алган. ألقوا فيها سمعوا لها Азан тыңларга, кереп намаз укырга, иске мәчет диварлары янында басып кына торырга булса да, көнгә бер килеп китәләр. Бүрәнәләрен сүтеп төзекләндерергә алып киткәч, иске мәчет урыны гына түгел, авыл буш калган иде диләр. Авыл әбиләре 2 ел буш торган бу изге урында дуга кылган. Дугалары кабул була. Бигрәк матурлар булган. Алланың биргәненә шөкер. Бик сөенәбез. Я Рабби, авылыбызның күрке булып, нуры булып басып торса, гомер буена. Алланың рәхмәте жаусын башлаучыларга,
Бүген Захира Пәгиләҗева да рәхмәт укый. Мәчетне сүтеп алып киткәндә ул елап калган иде. Заманында кайнатасы мулла булып торган. Гомер-гомергә мәчет авылның күрке ди. Безнең авылыбыз бөтенләй дин биткәндә дә, динне бетергән вакытта да битмәде бездә дин. Бездә булды. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Дания Пахуснеддинова мәчеткә бүләк белән килә. Коръән китабын хаҗдан алып кайткан. Изге урында иске мәчетне торгызу өчен теләк тели. Biz onu küttük. Allah Teala'dan şul hatni ümitlenip küttük. Açılığında. Mende kirip namaz okuganda da şul hatni tanış, şul hatni көңелгә тартым иде. Шуңа күрә инде бу мәчетебез 19-нчы гасырда төзелгән булгачтыннан, монда бабайларның жүргән изләре дә хәзерге менә шушы көнгә хәтле жүрүчләрендә изләре калгандыр дип уйлыйм. Тәрәзәләрдә агачтан бөтенесе элеккегечә. 1879 елда салынган мәчет бүген авылның гына түгел, республика өчен данлыклы корылма. Ул 19-нчы гасырга караган архитектура һәйкәле. 1993 елдан тарихи мирас һәйкәле дәрәҗәсе бирелә. Төзекләндерергә алынганда архитекторларга куелган төп таләп борынгы бинаны мөмкин булганча саклап калу. Шуңа күрә иске бураны яңарту эше Вологданың танылган остасы Александр Попов командасына тапшырыла да. Тик манара, түбә, эчке диварлары ничек киткән булса, шул килеш әйләнеп кайта. Килешү тулысынча үтәлми, бүрәнәләрен генә яңарталар. 2020 елда аларны Лаеш районының Сакурый авылына алып кайталар. Төзекләндерү өчен Татарстанның Аском ширкәтенә тапшыралар. Агач корылманы торгызу алар өчен беренче тәҗрибә була. Тәрәзәләрен, эчке бизәлешен элеккечә итеп агачтан эшлиләр. 1 ел буе эш тукталмый. Фактически удалось сохранить. Иске бураның 70%-ын саклап кала алдык, калган 30-ын яңага алыштырырга туры килде. Мәчет манарасының айы да үзенеке калды. Ул җиздән ясалган, яңартылды. Борынгы мәчет фотолары район музеенда саклана. Совет чорында мәчет амбар булып хезмәт иткән. Аның тарихындагы хәлләр борынгы бабаларыбыз өчен горурлык хисләре уята. Алар мәчет манарасын кистермәс өчен нәрсә генә уйлап тапмаган. Бер авыл председателе сөйләү буенча, мәчетнең манарасын ник алмыйсыз дип, ник сүтмисез дип шелтә белдергәннән соң, мәчет эчендә икмәк саклана торган булган. Ул әйткән, шул манарадан җилләтергә бик әйбәт икән, ул вентиляционный люк шикелле кулланыла. Шуңа күрә ул манараны алсаң инде икмәк бозыла дип. Хәзер ул Олы Елга авылы уртасында балкып тора. Торгызылган мәчет янында фотосессияләрдә яшайган. Гомерлек истәлек бит. Районга килгән туристлар мәчетне күрми китми диләр. Картларының өмете иманлы яшьләрдә. Гомер-гомергә халкыбыз динен, дин милләтне саклаган диләр. Берүзә Мәҗитова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Оның исемендә үк милләт өчен горурлык хисе бар. Мин татар баласы. Бу атнада Казанда республика конкурсының җиңүчеләрен атадылар. Иҗади бәйгене Татарстан президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе Шаян ТВ каналы белән берлектә оештырды. Татар халык әкиятләренә, шулай ук халык мәкальләренә нигезләнеп иҗат ителгән рәсемнәр, кул эшләре һәм эшләнмәләр кабул ителде. Республика районнарыннан 324 гариза килә. 7 яшьтән алып 15 яшькәчә булган 20 бала җиңүче булды. Алар иң яхшы рәсем һәм иң яхшы кул эшләнмәләре номинацияләрендә бүләкләнде. Тирән үзенә күрә бер тәрбияви һәм фәлсәфи мәгънә салам. Чөнки барыбыр да инде биредәге жюри әгъзалары баланың үз кулы белән эшләнгән булуын таләп итсәләр дә, әти-әниләрнең, абый-апаларның бирдә катнашып бөтенләй булмый кала алмый. Менә үзенә күрә шушы бердәм максат, бергә эшләү ул гаиләне тагыдан ныгыта. Бүгенге адымнар тапшыру тәмам. Үзегезне саклап йөрегез. Эфирда бер атнадан очрашырбыз.